Егетләр бәйрәмне сугышчан һәм хезмәтдан мемориаль комплексында билгеләп үтте. Хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булган якташлар 1 минутлык тынлык белән искә алынды. Мен инде учебкада булганнан соң, эт буенча без укыдык инде. Шуннан соң заставага эләктем. Заставада түгел 2 ел булдым мен. Чөнки безне кайтармадылар. Беренче фүлде дә 82 елның 10 ноябрендә. Хисләр нәк шул заставада ничек булдык? Менә 21-22 малай заставада. Шуларны очраткан шикелле буласың инде монда. Без инде бу көнне ныклап көтеп алабыз, әзерләнәбез. Мен үзем 86-88 елларда хезмәт иттем Шик буенда, Кытай шигендә. Бүтән кызлар, бүтән дусларны, бүтән пограничникларны шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Шик соғышларын тәбрик итәргә Башкортстан Республикасыннан отставкадагы полковник Юрий Михайлов та килгән иде. Я рад, что меня пригласили сюда. Я рад был поздравить всех участников этого собрания, схода. Почувствовал себя в той среде, в которой я был. Когда служил на заставе, был начальником заставы, служил в Афганистане, вот, служил потом в штабе, командовал пограничной комендатурой. Вот, и всегда я чувствовал поддержку. Шик буенда хезмәт иткән егетләр ярдәме белән төзелгән мемориал ватаныбыз шикләрен саклап, шит җирләрдә гомерләре өзелгән батыр ир егетләрне искә алу урынында. Пограничник ул бик зур чиктеп әйтегенде. Җаваплылык ул. Потому что беренче дошман кергәндә алар смертниклар дип әйтсәк тә аларның. Менә мин мангруппада булдым. Безне как мангруппа инде мотоманеврный булды. Андый дип чыкса без 15 минут отражай нәйтә торалай. Бөтенесе сугышып. Бәйрәм Боек авылында дәвам итте. Бу көнне Башкортстан һәм Татарстан республикалары шигенә Шик баганасы куелды. Сегодня вот мы приехали на границу с Республикой Татарстан. В этот знаменательный для нас день погранвойск. В основном тут все люди служили при Союзе, когда был Советский Союз. Вот, все служившие остаются верным этим традициям. Германияда 3 жылда хезмәт иттем. Освободить Чехословакияны 270 мең кеше кырдык сырады. Әллә ничә границаны җимереп. Болгарияда, Венгрияда булдым. 12 сәгатьтә күп җире булды Чехословакия. Варшавский договор дигән безнең. Безне 50 сүрәләр кушмадылар. Хәзер инде бу Варшавский договор булмаган безнең Центр Волгоградта бу учение Дунай булган, операция Дунай. Без инде шушы пограничниклардан алда тордык һәм без ил шиген сакладык. Безнең илдә тынычлык булсын дип без Германиядә шундый көчле гаскәри biz ил içinde ил булдык. Шуңа күрә без кыска вакытта гына да безнең танклар Ла-Маншка барып җитәләр и шунда без оборон тотып безнең үзебезнең илдән помощь килгәнне рәхәтле без сугышырга мәгълүм. Гордо сенде өзебезнең пограничники молодцы, боевниклары да вакаллары да мондай мероприятиеләрне оештырганга. Теге граница баганасы куйдык дип ойрыга түгел, наоборот кушылырга. Шик сакчылары бу көнне дуслык әләмен күтәрде. Флаг күтәрү тантанасыннан соң Шик сакчыларын Бакалы районының хакимияте вәкилләре тәбрик итте. Бер төркем Шик сакчыларына рәхмәт хатлары тапшырылды. Мөслим районы үзешчәннәре кунакларга концерт күрсәтте. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.